Бүгін біз Qozonның пирамида концертлар залында сәхне арты булып сәяхәтне дәвам итәбез. Кайда кызындыгыз? Кызындык башта Башкортстанда кызындык мунча түзегәндә. Һәм менә образны сорамакчы идем, бик оригиналь образ. Ничек үзең тектердеңме моны, үзең уйлап таптыңмы? Бер генә сорау, алсынга куйдым. Кой. Күптән түгел узган зур бер концерттан соң, шундый сүз чыкты, имеш булгар кызлары татарча сөйләшә белми дигән. Үземә генә, бу үземә генә, без икебез тигез яр икән. Теге әйтәләр бит, бергә торыгыз, без бергә тормыйбыз. Мин кылана белмим бит, мин ишемдәге тышымда уйный белмим. О чёмны китерсәләр әйтәм, булай мин үзе бик әйбәт кеше. Әйем. Бүген без Qozonның пирамида концертлар залында биредә республика көненә багышланган татар эстрадасы йолдызлары катнашында зур концерт булачак. Гадәттә инде концертлар вакытында сәхнәдә бер төрле тамаша барса, сәхнә артында бөтенләй икенче төрле атмосфера хөкем сөрә. Бу чыннан да шулай микән соң? Моны без бүген бергәләп тикшерәчәкбез. Димәк, Илгиз Илгизә влогы сезгә сәхнә артының барлык серләрен ачарга әзер. Киттек. Әлегә инде концерт башланырга берничә минут калды. Биредә әзерлек бара. Ишек артында халык тизрәк концерт карарга дип чиратта тора. Biz başlıyoruz. Сәхнә арты булып сәяхәтне дәвам итәбез. Әзерләнәләр. Баннерлар кабатлыйлар артистлар. Гримеркада әзерлек бара. Әмнәмдей программа буенча бүгенге концерт бара. Концерт 3 сәгатьтә 15 минут озынлыгы. Татар эстрадасының иң якты йолдызлары. Беренчедән хәерле көн, хәерле кич, хөрмәтле интернет, хөрмәтле телевизор караучылар, интернет. Җәйләр бик яхшы үтте, ял иттек, көч җыйдык, кызындык, эшләдек. Менә бәрәңге авырга вакыт җитте инде, алар безгә бәрәңгеләрне алып, гастрольләргә чыгып китәбез. Кайда кызындыгыз? Кызындык башта Башкортстанда кызындык мунча түзегәндә, аннары Сабада пешәндә кызындык, шуңа күрә авылда кызындык үткән. Чит ил турында сүз бармы? Турнеллар Бүген нәрсә җырлыйсыз? Бүген хыянәт дигән җырыбыз җырлап барабыз, алга тапшырып беренче тапкыр тамашачы каршында. Шуңа күрә куркыта, каушата. Алла бирсә булыр барса да. Зинерапкаларда йөри? Зинер белән чәчен Сез бергә генә йөрмисез инде, җитәкләшеп. Юк, аера. Монда бит гримерка бергә бирмиләр. Ярар. Уңышлар телибез. Рәхмәт яме сезгә. Айсылу Габдинова җырлап чыкты яңа гына. Айсылу, ничек атмосфера сәхнәдә? Гадәттәгечә, чын бәйрәм хисе сизелә. Мин бик дулкынландым, чөнки беренче тапкыр бүген гына җырым башкардым һәм яңа күлмәктә, шуның өчен бу минем өчен теге зирәк каушатырды, ләкин барысы яхшы уңышлы булды дип ышанам. Киләсе сорауым шул, каушадыңмы дигән сорауны бирмәкче идем. Әмма син еш каушыйсыңмы? Бүтән чыгыш алдыннан да каушыйсыңмы? Бүтән чыгыш алдыннан да түгел, ләкин менә күп концертлар барса, каушау югала. Менә сәхнәгә чыкмый торып, кисәк кенә чыксаң, менә каушый башлыйсың. Димәк, инде тәнәфестән соң. Гел менә практика кирәк. Иң мөһиме. Менә Айсылу Габдиновадан каушамас өчен бер киңәш әйтәле. Нишләргә кирәк?
сәхнәгә чыккач 3 тапкыр бик нык итеп тыналырга Тирәнтеп кирәк, сулышу. тирәнтеп сулышаларга кирәк, әйе, шуңарда син тынычлана аласың. Һәм менә образны сорамакчы идем, бик оригиналь образ. Ничек үзең тектердеңме моны, үзең уйлап таптыңмы шул турда бер-ике сүз? Үзем һәм стилист белән бергә җырга туры китеребрәк, ниндидер менә гөнаһта бик үзенчәлекле җыр дип саныйм, шуның өчен күлмәктә ничектер башкачарак булырга тиеш дип саныйм. Миңа бик ошый, сезгә ничек? Süngüler sinanına sina Rahmet yolsun adına sina Yüreğimden bir üzerine Bağışlayırım birinde sina Нәрсәләр Азат Фазлыев җырлады да инде кайтып та китте. Китәбез Сән әйе. бер генә сорау, Алсунга куйдым. Кой куйды. Алсы бәйрәмдә һәм инде бәйрәмгә китәм. Ярар, уңышлар. Рәхмәт бик зур. Күңелемдә иркәлидә, иркәлидә, телгәлидә, телгәлидә гармуна. Ярсып уйнадым малына, ярсып уйнадым малына, истән тора бармана. Ярсып уйнадым малына, ярсып уйнадым малына, истән тора бармана. Тальян гармуна, езәгем мондарында, гармун түгел гүя үзем тибрәлеп кулларында. Тальян гармун, езәгем мондарында, гармун түгел гүя үзем тибрәлеп кулларында. Супер атмосфера, дәртле. Һәм нәрсәгә шундый сорау, әле күптән түгел генә узган зур бер концерттан соң, шундый сүз чыкты, имеш Болгар кызлары татарча сөйләшә белми дигән. Менә сез шул кешеләргә җавап итеп, берәр татарча шигырь сөйләгез әле миңа бер генә күп. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чын безнеңчә матур, милли ки. Әллә нинди уйлар килә күңелемә, әллә нинди җырлы, моңлы ки. Менә Болгар кызлары димәк татарча. Беләбез, һәм сөйләшәбез. Һәм менә лейтенант образы бит инде. Һәм бүген сез шундый татар кызлары. Лейтенант, нигә дип туктатасың? Ашуны кузгатасың. Үзегезгә кайсы образ күбрәк ошый? Националь образ. Димәк миллион. Миңа. Ә менә ничек шундый кемнеңдер мәсәлән лейтенант образы ошый, кемгәдер милли, ничек урталыкны табасыз, ничек килешәсез сез? Мин әйтәм, кызлар килешә. Ясыйбыз. Лейтенант җырлыйбыз. Мин әйтәм. Сәлам Айгизә. Ничек хәлләр? Әйбәт. Ярар, кем белән килдең концертка? Әти белән әни белән. Ярар, син садикка йөрисеңме? Әйе. Ничә яшьсеңме? 4 яшь. Ә менә кем усалрак, әтиме, әниме? Әни. Кем? Әни ди. Кем күбрәк ачыла да? Әни мин ашуна. Әтиң белән нинең нинди җырын яратасың? Бу үземә генә. Әйдә, җырлап күрсәт әле безгә, бер күп. Özüme gene, bu özüme gene Biz ikimiz tigiz yar iken Tulup көңелемә, bütün ömrümə Бәхетләрем булып кал икән Рәхмәт, рәхмәт. Yılmayuların şanlarını eride Күңел aşkınıp uçraşular kötə Карашларыңнан мин каушап калам. Сихерләдең бит ялтынсыз янда. Кем җырлый бу, беләсезме? Әйттен тохадыр генә. Оныттым әле генә. Болай күреп белмисез, әйме? Юк. Ничек соң концерт, ошыймы сезгә? Гәткенә. Кемне карарга килдегез бүген? Рәс Фасиховны. Так. Ол җырлады инде шулай бит. Җырлады инде хәзер. Атыргына. Винер Алиеваны. Филус Таһировны. Ол чыгачак тиздән. Сез бик яхшы бийсез дә икән, шулай бит. Менә үзебез дә шуңа аптырадык әле бүген. Әле биюче генә буласызмы? Но артист ул төрле һөнәргә ия булырга тиеш. Эстрада артисты бүгенге көндә күп кырлы булырга тиеш минемчә. Ә бу сезнең яңа номермы? Бу безнең яңа номер. Әле без моны беренче тапкыр куйдык сәхнәгә, беренче тапкыр күрсәттек. Шуңа күрә дебют.
Дебют. Дебют. Һәм менә син гаилә темасы дидең, ничегрәк ир белән хатын булу? Бик ярахат. Рәхәт. Әйе. Теге әйтәләр бит бергә торыгыз, бергә торыгыз. Без бергә тормыйбыз. Ул иртәрәк тора чәй кайнатып куя. Әйе, шунысы рәхәт. Әйе, иртә белән торып, уже әзергә килеп утырып чәй эчү, шапка тору. Әйе, шунысы. Ну, үз кызыклары бар. Егет белән кыз булып йөргәннән аерыла димәк. Юк. Юк, алай. Алай юк түгел. Просто без хәзер бергә яшәгәнә башладык. Әйе, аңгарчы без аерым-аерым йортларда торган идек. Һәм менә гаиләме, карьерамы? Икесе дә. Алай була алмы? Алай була ала. Икебез дә бер сфера кешесе Икебез дә бер сфера кешесе булсак була ала икән. Хәлләрегез? Яхшы, әйбәт. Ярар, әзерләнәсез. Нигә җырсыз бүген? Ой, җаным икән. Тапталган. Менә шундый хәлләр дә була шулай бит. Була, минем күлмәккә басып йөрткәннәре шулай. Кайчан булды ул хәл? Булды инде, күп тапкыр булды андый хәлләр. Бар инде сине чакыралар бит дип әйтеп җибәреп, төрле хәлләр. Нәрсә сорадың әле? Нинди җырлыйсыз бүген? Попури җырлыйм. Яшь чактагы җырларны берәр-берәр генә куплет алып. Бер караганда Илсия ул шундый йомшак, бер караганда усал. Һәм менә сезнең яңа концерт программасында 5 төрле Илсияны үз эченә алган дип ишеттем. Нинди соң ул чынлыкта Илсия? Төрле, мин бит хатын-кыз. Төрле Илсия. Анда менә миннән еш кына сорыйлар, нинди жанрда эшлисең дип, мин әйтә алмыйм. Мин кылана белмим бит, мин эчемдәге тышымда уйный белмим. О чёмны китерсәләр, әйтәм. Булай мин үзе бик әйбәт кеше. Әйем. Һәм менә шундый сорау. Бу бит инде республика көненә багышланган концерт, шулай бит. Сез менә Татарстанны нәрсә өчен яратасыз һәм яратасызбы? Татарстанны яратмаслык түгел. Мин бик күп йөрим чит илләрдә, чагыштырам. Үзебездә матуррак икән, әйбәтрәк икән дип кайтам. Читтән килгән кешеләргә күрсәтерлегебез бар. Горурланыр тарихыбыз бар, горурланып сөйли торган сүзебез бар. Үткәнебез бар, данлыклы үткәнебез бар. Һәм Алла биргән булса данлыклы киләчәгебез дә бар. Горурланам. Мин татар кызы, мин бөтен җирдә кычкырып йөрим, мин татар кызы. Сезнең бер авыр хәл булды яңа гына тормышыгызда. Ничек көч табып чыгасыз сәхнәгә яңадан? Менә монда тамашачы җыелып утырган икән 1000 халык. Аларга синең әтиң үлгәнме, эшең авыртканмы, талашканмы, нәрсә булганмы, аларга барыбер. Ул шулай булырга тиеш тә. Алар билет сатып алганнар, алар үзләренең күпмедер эшләрен кичектереп килгәннәр, хөрмәт итеп килгәннәр концертка. Минем эшем шул. Мин елмаерга тиешмен, мин мәҗбүр. Bozulamamıştı zaten,